Бүген җәмәгать сезнең белән Һумәзә сүрәсенең тәфсирен карап китәрбез. Иншалла. Сезнең белән Аср сүрәсен узган идек. Бүген инде Һумәзә сүрәсе. Нәрсә дигән сүз ул Һумәзә җәмәгать? Һумәзә ул сүз йөртүче, гайбәтче, кеше арасын бозучы кеше һумәзә. Ягъни инде сүз йөртүче, гайбәтче, сүз таратучы, шуның белән кеше арасын бозучы һәм сүз таратып, булганны да, булмаганны да сөйләп, кешенең дәрәҗәсен төшерүчеләр, болар җәмәгать булалар һәммәзун. Һәммәзун була. Һумәзә инде ул шушы сүз йөртүчеләр. Сүз йөртүчеләр гайбәтчеләр. Әгәр карасагыз, татар телендәге тәрҗемәсене, тәрҗемәсен анда язылган Вәйлул ликулли һумәзәтил лумәзәһ дигән аятның мәгънәсе беренчесе. Анда язылган кайгы булсын һәрбер сүз йөртүче гайбәтчегә дигән. Һәрбер сүз йөртүче гайбәтчегә. Һәрбер Аллаһ Тәгалә монда әгәр дә кеше сүз йөртеп, кешенең арасын боза икән һәм кешенең гайбәтен сөйли икән, шушы кешеләрнең һәрберсенә шушы кайгыны, җәһәннәмне вәгъдә итә. Менә җәмәгать әйтеп узам, яңадан бер кат. Нәрсә ул гайбәт? Гайбәт нәрсә ул? Моны без җәмәгать бигрәк тә без белергә тиешлебез. Әле аны кат-кат кабатласаң да әле ул бик яхшылап керми. Гарәп теленнән алынган гыйбә. Гыйбә. Кешенең үзе югында, үзе югында аның гаепләрен сөйләү. Кешенең үзе югында аның булган гаепләрен, кимчелекләрен сөйләү. Аны төзәтү максатыннан берәр казыйга яки берәр хакимгә, судьяга барып сөйләү түгел, аны төзәтер өчен. Аның анардан килгән зыянны бетерер өчен, ә бәлки фәкать бер мөселман кешенең гаебен һәм кимчелекләрен үзе югында сөйләү гыйбә дип атала. Аңладыгызмы? Үзе югында сөйләү гыйбә дип атала. Әгәр дә син сөйләгән әйбер анарда булмаса, ул буһтан дип атала. Буһтан. Буһтан ул клевета була, җәмәгать. Клевета. Монарга инде газап катырак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Менә боларның барысына да барысына да шушы шушы әйбернең бик зур гөнаһ икәнлеген әйткән. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы аяттә бөтенесенә дә вәйлун дип әйтә. Вәйлун, вәйлун дигән сүз ул кайгы дип тәрҗемә ителә, кайгы. Газап һәм кайгы. Ул дөньядагы кайгы кебек түгел, әлбәттә, ул ул кайгыны кайгыдан Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Ул кайгы нәрсә инде ул җәмәгать? Ул җәһәннәм. Ул җәһәннәм. Һәм тагын бер гарәп телендә ансын да белергә тиешлебез инде, ул сүз йөртүче, ансы нәммәм дип атала. Нәммәм. Ансы сүз йөртүче нәммәм була, ә сүз йөртү нәмимә дип атала. Нәмимә. Нәмимә, әйе. Кешедән ишеткән сүзне ул кешенең үзенә барып әйтү. Бер кеше сиңа икенче кеше турында начар сүзләр сөйләде, һәм син шушы сүзне барып анарга әйтәсең. Бу була сүз йөртүче. Бу була җиткерүче, әйе, сплетник. Нәммәм дип атала бу кеше. Пәйгамбәребез әйтә, нәммәм ул җәннәткә кермәс ди. Ягъни бөтенләй кермәс дигән сүз түгел, җәһәннәмдә янып, газап алганнан соң керәчәк. Җәмәгать, вәйл турында, вәйл. Вәйл, димәк, беренче мәгънәсен без аның белдек. Ул кайгы. Шулай бит? Гарәпләр әйтәләр, сөйләшкән вакытларында берәрсе хаксыз булса, хаксыз, если не прав, әй бит. Әгәр э, берәр гөнаһлы эш эшләсә, ул кешегә әйтә, вәйлун ләк. Сиңа кайгы булсын дип әйтәләр. Кайгы булсын. Һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгалә бу аятьтә ул кайгыны җәһәннәм дип әйтә. Һәрбер сүз йөртүчегә, һумәзәгә һәм лүмәзә, әле монда тагы бар, тагы бер сүз, аның икесен дә бер дип әйтәләр әлбәттә, һумәзәне дә, лүмәзәне дә икесен дә бер дип әйтәләр кайбер галимнәр. Ләкин кайберләре әйтә, икесе аерыла, ике, берсе икенчесеннән аерыла дип. Һумәзә ул үзенең кулы белән, йөзе белән, бите белән кешеләрне мыскыллаучы. Ягъни хәрәкәтләре белән, хәрәкәтләре белән, э, күзе белән, кулы белән. Ә лүмәзә ул теле белән мыскыллаучы дип әйтәләр. Аңлашыламы? Хумәзә ул фигыль белән, хәрәкәт белән, күз карашы белән, ымлавы белән, берәр нинди хәрәкәт белән, әгәр дә кешене мыскылласа, бу кеше була һумәзә, һәммәс. Әгәр дә инде кешене яманлап сөйләсә, мәсәлән, монафиклар турында Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, булдыра алган хәтле садака алып килгән мөселманнарны ва минһум ман ялмизука фис садакат ди. Аларның биргән садакаларын яманлап, кечерәйтеп сөйләгәннәр. Бу садака инде бу, дип әйтеп. Болар ләммәз, ягъни тел белән алар шулай сөйләшкәннәр алар. Мыскыллаганнар. Алар мунафикларның бу сыйфаты җәмәгать. Бу халык арасында киң таралган. Әгәр дә бирсә, Аллаһ Тәгалә синең бу садакаңа калган инде. Ягъни ул булдыра алган хәтле бирә. Шулай бит? Булдыра алган хәтле. Ул саран түгел ул. Булдыра алган хәтле алып килгән ул. Менә бер сап килә хөрмә, бер сап килә күпмедер анда нәрсәдер кием, нәрсәдер алып килгән. Э, мунафиклар сөйләгәннәр, э, болар нәрсә инде бу хур булып йөриләр инде болар дип, әйме? Ә бай, байлар садака бирсәләр нәрсә дигәннәр? Болар показушниклар дигәннәр. Шуңа күрә моннан э, нәтиҗә кешегә ярап булмый бер вакытта да. Аллаһ Тәгаләгә генә ярарга кирәк. Э, бусы булды бер әйбер. Димәк, һумәзә ул кем? Һәммәз. Һәммәз була инде исем фагил, ягъни эшләүче, эшләүче кеше, шушыны һәммәз, ягъни күзе белән, ишарә белән, ишарә белән, хәрәкәт белән, әгәр дә күрсәтсә, бу һәммәз була, һүмәзә. Ягъни монда шулай ук керә пародия күрсәтүчеләр дә. Пародия. Пародия чыгып сөйләп, күрсәтеп кеше карап тора, бәлки ул үзе дә анда андадыр, ләкин ул барыбер аның күңелендә нинди дә булса нәрсә бар? Әйе, каршылык һәм ниндидер үпкә, кечкенә генә булса да үпкә бар. Э, чөнки син э, аның кебек йөрү, аның кебек э, сөйләү, аның кебек бәлки кешенең менә шушы кимчелеген күрсәтү өчен, кимчелеген күрсәтү өчен, кешене көлдерү өчен монда болар бөтенесе дә шушында керә. Менә карагыз, җәмәгать, ничәмә ничә мең кеше килә аларны карарга. Кешедән көлгәннәр. Кешедән көлгәнне карар өчен акча түләп, билет алып барып утыралар бит, әйме? Менә алар кешедән көләләр. Менә бу пародияләргә карата инде. Һумәзә һәм лүмәзә. Лүмәзә, җәмәгать, ул инде кешенең үзе югында аларның эшләгән эшләрен яманлап сөйләүчеләр, аларның э, төрле ишарә белән, хәрәкәтләр белән Э, Мыскыллаучылар анысы һумәзә булды, лүмәзә инде үзләре югында, аннары соң тел белән аларны мыскыллаучылар, рәнҗетүчеләр. Боларга нәрсә? Ваил. Боларга җәһәннәм. Шуңа күрә әгәр дә авызыңны ачтың икән, менә шушы аятны укырга кирәк. Менә шушы аятны укырга. Моны без бәлки яттан беләбездер күбебез. Намазда кушып укыйбыз бит инде шуны бит. Намазда кушып укыйбыз. Менә Вәйлүл ликулли һумәзәтил лүмәзә дип укыдың икән, һәм син сүз йөртсәң, кешене рәнҗетсәң, мыскылласаң, үзе югында сөйләсәң аны яманлап, син димәк, менә Аллаһ Тәгалә сиңа кайгы сиңа дип әйтә, вәйл дип әйтә, җәһәннәм сиңа дип әйтә. Сәхабәләр сораганнар җәмәгать. Ә без сөйли торган кимчелек кардәшебезнең кимчелеге үзе югында сөйли торган кимчелеге анарда чыннан да булса ул гайбәт буламы дип сорагач, Пәйгамбәребез әйтә, әйе ди, бу ди гайбәт була да инде ди. Булмаганны сөйләү ул гайбәт булмый. Булмаганны сөйләү ул бухтан була. Гөнаһысы тагы да куркынычрак. Бухтан өчен аның җәзасы каралган җәмәгать, бухтан, э, яла ягу инде. Аның өчен җәзасы каралган, ул 80 камчы бирелә ул кешегә. Җәһәннәм җәмәгать бу вәйл дип монсы менә вәйл галимнәр тагын э, кайгы һәм ул җәһәннәм тагын җәһәннәмдәге бер чокыр дип әйтәләр. Бу сахабәләр аша килгән хәбәрләрдән без беләбез моны җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткәнен, бу хадисне әйтәләр, өзелеп калган хадис дип әйтәләр. Ягъни пәйгамбәребезгә әле барып җитмәгән. Ләкин ул әсәр, ул менә шушы риваять, ул килә пәйгамбәребездән. Ул хадисне сөйләргә ярый. Э, ягъни пәйгамбәребезгә әле барып җитмәгән булса да, сәхабәләрдән килә ул. Өзелгән. Әйе, өзелгән. Вади, вадин дип атала. Вадин фи, фи җәһәннәм. Шушындый, ягъни ул чокыр долина, вадин. Анда ди җәһәннәмдә яна торган кешеләрнең эреннәре ага ди. Күз алдына китерегез. Эрен. Гной. Шул ага. Һәм аның ди тирәнлеге 40 ел тирәнлеге. Аның тирәнлеге 40 ел. Җәмәгать үзегез беләсез, ул хадисне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабәләр белән утырган вакытында бер тавыш ишетә, ул тавышның нинди тавыш икәнлеген сорагач, сахабәләр Аллаһу ва расулуху әгъләм диләр, Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк дип әйтәләр. Һәм шуннан соң пәйгамбәребез җавап биреп әйтә, бу җәһәннәмгә 70 ел элек ыргытылган, ягъни өстән төшә торган таш. Ул дигән 70 ел төште дигән. Һәм менә шушы зур таш төпкә төшкәч, җир селкенеп, менә шундый тавыш ишетелгән. Уйлап карагыз, 70 чакрым төште дисәң, алай ук бик исең дә китмәс иде, әйме? Бу бит 70 ел төшә җәмәгать. Шуңа күрә җәһәннәмне ниндә берсә бер ниндә бер котел дип күз алдына китерергә ярамый аны. Нинди булса бер кысырык бер урын дип әйме? Шул ул бит җәмәгать котчыккыч урын. Менә җәһәннәмне төзегәч, күз алдына китерегез. Җәбраил фәрештәне Аллаһ Тәгалә җибәрә, бар карап кайт әле ди. Җәбраил алейһиссәлам барып карап килгәч, җәһәннәмне. Аны нәрсә дип әйтә? Аны ишетү белән ди кешеләр ди. Анда кермәс өчен кешеләр бөтен көчләрен куярлар ди. Ягъни берсе дә керүче булмас анда. Ләкин Аллаһ Тәгалә аннары җәһәннәмгә бара торган юлны шәһвәт белән бизәгән. Шәһвәт. Страсти, желание, менә шушы кешенең күңелендәге страсть, шәһвәт дип атала, соблазн. Бөтен нәрсә гөнаһлар шул кызыктыра бит инде. Менә шуннан соң шушы юлын түшәгәч, Яңадан җибәрә Җәбраил фәрештәне, ул барып әйткәч, аннан котылучылар булыр микән, ди. Шундый кызыктыргыч җәһәннәм юлы. Менә э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бит инде җәһәннәмгә кергән кешеләрнең нинди зур икәнлекләрен дә әйткән. Нинди зур булганлыкларын. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Без аларның ди тиреләре янгач, без аларның тиреләре урынына яңадан тирене үстерербез ди. Менә без тире дигәч, менә бу тирене күз алдына китерәбез, әйме хәзер? Ләкин беләсезме, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, җәһәннәмдәге яна торган кешеләрнең, ул кәферләрнең ди, тиреләренең калынлыгы ди 42 терсәк дигән. Менә терсәкне аласың. Күпме инде ул? Мөһим түгел, ну, уйлап кара, шушыны тапкырлагыз 42-гә. Әйе. Син аны күз алдына да китерә алмыйсың әле. Шундый зур, ул гигант дип әйтеп тә булмый, җәмәгать. Җәһәннәмдә яна торган кәфернең ди теше, ди, бер теше Ухуд тавы хәтле булыр. Җәмәгать, карагыз, бу кешенең нинди зурлыгын шуннан соң. Тешен генә күз алдына китерегез. Ул кешенең башы нинди зур була. Гәүдәсе нинди зур була? Ә беләсезме, Ухуд тавы күпме? Ухуд тавының озынлыгы. Күпме беләсезме? 7-8 километр озынлыгы, киңлеге, киңлеге 2-3 километр. Киңлеге. Биеклеге 1000 метрдан артык, 1 километрдан артык. Җилкәләренең киңлеге өч көнлек юл. Бу бер кешенеке. Әле Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кергән, кертеп бетергәннән соң, тулдыңмы дип сорагач, җәһәннәм әйтә, юк, мин тулмадым, миндә урын күп дип әйтә. Күз алдына китереп карагыз. Һәм җәһәннәмдәге кешенең ди утырып тора торган урыны дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, бу хадис сахих, Тирмизида килә. Бу кешенең утырып тора торган урыны ди Мәккә белән Мәдинә арасы хәтле. Күпме була беләсеңме? 400 километрдан артык. 420 бугай. 420 километр бер кешенең утыра торган урыны. Һәм менә сез хәзер җәмәгать күз алдына китереп карагыз, күз алдына китереп булмый торган шушындый дәһшәтле, куркыныч бер манзара. Һәм шушы кешегә Аллаһ Тәгалә вәйл дип әйтә. Кайгы булсын ди шушы кешегә ди. Вәйл дигәнне Аллаһ Тәгалә ул Коръәндә күп кабатлый. Вәйлул лил мутаффифин, мәсәлән. Үлчәгән вакытта кешеләрне алдап үлчәүчеләр. Үзләренә алган вакытта э, сатучыны алдыйлар. Үзләре саткан вакытта сатып алучыны алдыйлар. Кайгы булсын ди, вәйл. Нинди куркыныч, кеше хакы, кеше хакы. Бу да кеше хакы бит. Кеше хакы. Сүз йөртү, гайбәт, мыскыллаулар, рәнҗетүләр, тел белән күз кысып, хәтта күз кысып та кешене мыскылларга ярамый. Менә кеше узып китә дә, менә шулай күзе белән шулай иттереп. Менә теге китте, күрдегезме? Күз. Вәйлул лил мутаффифин, вәйлул лил мусаллин. Намаз укучыларга кайгы булсын ди Аллаһ Тәгалә. Вәйл. Нинди намаз укучылар дигәч, әлләзинә һум фи салатихим сахун. Алар ди намазларына игътибарсызлар ди. Намазларына игътибарсызлар. Менә әллә бар анарга намаз, әллә юк, ахырдан җыештырып, я җыештырып укый, я шушылай исе китми инде. Намазларына игътибарсыз булучылар. Вәйл ди, ягъни бу өстәмә тагын аңлатма. Вәйлун дигән сүзләр алар күп Коръәндә. Менә шуларның берсе җәмәгать сүз йөртүче гайбәтчеләргә, кешеләрне мыскыллаучыларга, рәнҗетүчеләргә шушындый һәрберсенә ди ли кулли, ли кулли дигән сүз һәрбер, һәрберсенә вәйл ди. Аллаһ Тәгалә үзе сакласа иде безне шушындый гөнаһлардан. Шуңа күрә кешенең иң зур гамәле Аллаһ Тәгалә каршысында шушы тел белән эшли торган иң зур гамәл, телеңне афәттән коткара торган әйбер ул Аллаһны зикер итү. Сәбәкал муфәрридун ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ягъни аерылып торучы фәрид, фәридләр, муфәрридун, аерылып торучылар э, узып киттеләр башкаларын, башкаларны ди. Кемнәр алар? Аллаһны зикр итүчеләр. Бу беренче аят җәмәгать. Беренче аят булды. Әлләзи җәмәгә мәләү вә аддәдә. Һәм менә моны шушы кешене Аллаһ Тәгалә чагыштыра мал җыючы кеше белән. Зәкәтен түләмичә саранланып ди, мал җыючы кеше ди. Җәмәгать мал һәм вәгаддәдә һәм ул комсызланып ди, бу минем мал, мин тапкан мал дип әйтеп, ул аны санап ди, саранланып ди, шушы э, кешегә шушы кешене чагыштыра Аллаһ Тәгалә сүз йөртүче гайбәтче белән. Җәмәгать карагыз. Җәмәгать сүз йөртүче һәм гайбәтче ул сөйләгән вакытында башкалардан үзен өстен куя бит инде, әйме? Шулай түгелме? Син сөйлисең икән, димәк, син бит анардан яхшырак килеп чыга. Шулай түгелме? Кемне дә булса, кемне бер мөселманны гаеплисең икән, син нәрсә беләндер? Димәк, син үзеңне анардан яхшыракка саныйсың. Ә бу нәрсә бу? Бу тәкәбберлек. Һәм менә икенче аяттәге Алла ул ди мал җыйды ди һәм аны санады ди. Зәкәтен түләмичә, минеке дип әйтеп ди. Бу кеше шулай ук бай кеше байлык белән үзен башкалардан өстен куя икән. Аңлашылдымы? Менә шуның өчен Аллаһ Тәгалә тигез иттереп куя аларны. Сүз йөртүче гайбәтче дә үзен зурга саный һәм малны җыеп үзен әллә кемгә куйган кеше дә шушылай башкаларны үзеннән түбәнрәккә саный. Үзеңнән түбәнгә әгәр саныйсың икән кемне дә булса, ул нәрсә җәмәгать, ул тәкәбберлек. Тәкәбберлек була. Карагыз дөньядагы бай кешеләрне. Мин хәзергеләрен әйтмим. Элеккегеләрен. Берсе аның Карун, икенчесе тагын Нәмруд, Ибраһим пәйгамбәр вакытында Нәмруд. Э, Карун бит инде Муса пәйгамбәр вакытында яшәгән. Аннары иң бай кеше кем? Э, Фиргаун кәферләрдән әй бит. Фиргаун кәфер кәферләрдән. Ә мөселманнардан, пәйгамбәрләрдән ул иң бай кеше ул Сөләйман пәйгамбәр. Менә җәмәгать, әгәр дә бездә байлык булса, әйме, байлык булса, берәрсе мактаса, менә кай вакытта кешеләр килеп керәләр дә, кешенең өй җиһазын күрә, өен э, әзрәк мактап җибәрә. Шулай бит инде. Рәхәт диясең, бигрәк матур яшисез. Куя инде, юк инде, дип әйтә кайбер кеше. Ник син алай әйтәсең? Ник юк инде, куя инде. Әлхамдулилләһ ник димисең? Муса Сөләйман алейхиссәлам э, күрше патшалыктан анарга, аның янына э, күз ачып йомган арада Күз ачып йомган арада дип әйтәбез инде. Яки менә күзен менә монда төбәп торган вакытта икенче якка караган карар караган арада анарга э, королеваның королеваның тәхетен алып киләләр, әйме? Йеменнән алып киләләр Палестинага. Бер айлык юл. Нинди көч Сөләйманда, әй бит? Власть. Шулай бит инде. Һәм фәләммә рааху мустакирран индәһу каршысында тәхетнең торганлыгын күргәч, субханаллаһ, Сөләйман галәйһиссәлам әйткән бер сүз. Аны безгә дә әйтергә кирәк. Берәр безгә берәр байлык бирсә Аллаһ Тәгалә, нинди булса, ул әйткән, "Һәзә мин фадли Рабби" дигән. Бу минем Раббымның рәхмәте ди. Кара әле миндә нинди зур власть дими, димәгән бер вакытта да. Һәзә һәзә мин фадли Рабби. Әгәр кереп берәрсе ал, алган машинагызнымы, э, ни бер җиһазмы, өйме, башкамы, берәр квартира аламы, э, тырыштым инде диме. Хәзә мин фадли Рабби деген. Бу минем Раббымның фазлы ди. Фазлы дигән сүз Аллаһ Тәгаләнең артып ташып тора торган рәхмәте. Фазл. Бу минем Раббым э, фаз, э, Раббымның рәхмәте ди. Э, Лиябелуәни әшкуру әм әкфур. Карагыз нәрсә дип әйтә. Монсын безгә әйтергә кирәкме инде? Тегесе әйтергә була, һәдә мин фадли Рабби дип. Лиябелуәни әшкуру әм әкфур. Ул мине сыный. Мин шөкер итүчеләрдән булырмынмы яки көферлек кылучылардан булырмынмы? Шуны Аллаһ Тәгалә мине сыный ди. Шуңа күрә, әгәр байлык килә икән, байлык бит әле ул саулык, сәламәтлек, байлык. Күз күрү, колак ишетү, аяк-кулларың йөрү, машинаң булу, өең булу, балаларың, хатының һәм башкалар, болар нигъмәт. Аллаһ Тәгалә сине сыный. Сине ярата түгел, ә бәлки сыный. Чөнки әгәр дә яраткан кешесенә мал бирә торган булса, Фиргаунга ул бирмәс иде, Корунга бирмәс иде, Нәмрудка бирмәс иде. Болар бик бай патшалар, кәферләр. Аллаһ Тәгалә чөнки яратканына да, яратмаганына да бирә. Ә менә яратканына бирә, нәрсә динне бирә җәмәгать. Яратканына дин тоту бәхетен бирә Аллаһ Тәгалә. Ә менә бу малны җыеп, аны санап, саранлык белән зәкәт акчаларын бирмичә шулай иттереп яшәүчене Аллаһ Тәгалә чагыштыра. Менә әле алар менә күбрәк менә шушы мал җыючы кешеләр эшли торган менә шушы гамәл икәнлеген, начар гамәл икәнлеген күрсәтә. Сүз йөртү, гайбәт сөйләү, чөнки алар үзләрен зурга куялар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яхсабу анна малаху ахлада". Ул исәпли, исәпли дигән сүз хисап дигәннән алынган. Яхсабу ул хисаплый, исәпли ди нәрсәне ди. Аның малы аны мәңге яшәтер дип уйлый ди. Аның малы аны мәңге яшәтер дип уйлый ди. Ягъни шуның хәтле каты тәкәбберләнә, аның күзенә гел мал гына күренә. Мал, аның күзендә мал. Теге бер мультфильм бар иде, э, Утиные истории дигән. Анда теге Скрудж Макдак, шундый зур аның хранилищесы бар, алтынга чума да ул, ул аның анда йөри өч теге внуклары инде, үрдәкләр инде, әйме? Бу кереп чума үзенең хранилищесына, авызына кергән тәңкәләрне шулай иттереп төкерә әле ул. Теге малайлар э, аның кебек чумарга тырышып карыйлар, чума алмыйлар. Менә аның әле хәтта берәр нинди акча күрсә, аның күзләрендә долларлар чыга менә шушындый теге. Ну, доллар ясап куйган шушылай иттереп. Менә кешенең күзендә менә аның максаты акча гына, мал гына. Ул ул мәңге яшим дип уйлый инде хәзер. Чөнки бит кеше бит чынлап та үзенең бу дөньядан бер көнне киткәнлеген белми, әйме? Шулай бит. Аннар бик күп менә советский мультфильмнар, Золотая антилопа дигән мәсәлән. Гыйбрәт. Ул менә карагыз, ул гыйбрәтләнер өчен ул мультфильмнар. Хәзер бит юньле мультфильм юк. Әллә нинди шайтан, әллә нинди аңлап та булмый аны. Покемоннар, әллә нинди шайтаннар анда бернәрсә аңлап булмый. Ә элгәреге карагыз, воспитательный ниләр иде. Ә теге антилопа теге патша, индиец, э, Индия патшасы бит инде. Э, золото хочу, золото хочу ди. Много золота хочу ди. А, э, слишком много не будет, ну, дип сорагач, нәрсә ди? Это глупое животное ди. Разве золото бывает очень много ди. Ну, шуннан теге тояклары белән шыкылдатып, бит алтын коя башлый. Э, довольно дип әйтсәң ди только ди. Бу бит довольно дип әйтергә өйрәнмәгән. Довольно дип әйткәч, бөтенесе балчыкка әйләнәчәк ди. Шул өстенә коя башлый, баскычка менеп дигәндә, мин күз алдымда ул. Менә аннары теге алтыннар аны бәреп ега, егыла, һаман еще, еще ди һаман. Менә шулай авызы гына кала башлагач, нәрсә ди? Довольно дия дә, бөтен алтыннары балчыкка әйләнә. Бетте саз эчендә шунда. Менә пәйгамбәребез менә саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә дип әйткән? Кешенең ди, карынын ди, балчык кына тутыра ди. Күрәсезме, дин белән нигезләгәннәр мультфильмны, беләсезме? Советлар Союзындагы балаларны тәрбияләү процессы ничек барган, җәмәгать? Беләсезме? Юмартлыкка өйрәткәннәр, саран булмаска өйрәткәннәр. Ләкин ни кызганыч, шушындый зур дәүләт юкка чыкты. Нәрсә аркасында? Шушы э, динсезлек аркасында. Безбожие, без пропаганда. Бер яктан яхшы, икенче яктан бик начар килеп чыкты инде. Шушындый зур дәүләт җимерелгәнгә. Менә җәмәгать бу э, кеше ди, уйлый ди, үзенең малы аны мәңге калдырыр дип әйтеп. Менә хәзергесе вакытта ул булган хәл Ливанда, Ливанда бер бай кеше булган. Шушындый сүз әйткән, көфер кеше байыган саен шундый нишли бара, Аның чын йөзе ачыла бара. Менә әйтәләр, акча кешене үзгәртә ул дип. Акча кешене үзгәртми, акча кешенең кем икәнлеген күрсәтә. Чынлыкта. Менә Ливандагы бер миллионер шундый тәкәбберләнеп шундый сүз әйткән, мин хәзер Аллаһ үзе дә байлыгымны ала алмый хәзер дигән. Шундый көчле, зур бай кеше булган. Э, ул гарәп кешесе инде. Гарәпләр бит әле, без гарәп дигән мөселман дип уйлыйбыз. Гарәпләр бит мөселман дигән сүз түгел бит әле. Гарәпчә сөйләшсә дә. Бу кеше, бу кеше Аллаһ Тәгалә байлыгын алган, Менә Советлар Союзы җимерелде бит әле бер көндә. Менә ул банкротка чыга. Миллиардер. Ул ди шундый фәкыйрьлеккә төшкән. Бу хәзерге заманда. Урамда кешеләрдән хәер сорашып йөри. Мин сөйләгән булганмындыр инде. Кармак тотып су буена төшә ди. Балык эләкми. Аллаһ Тәгаләгә э, шушындый тел тидергән өчен, теш тидергән өчен мине Аллаһ үзе дә ярлы хәлгә төшерә алмый, фәкыйрьләтми хәзер дигәч, вызов бит инде бу. Бүтәннәргә балык эләгә, монарга балык эләкми. Яр буенда шушылай балык тотып ул утыра, балык эләкми. Менә җәмәгать, э, шуңа күрә тәкәбберләнергә ярамый. Байлыкны Аллаһ Тәгалә бирүче. Менә шушыны әгәр кеше аңласа, байлыкны Аллаһ бирүче. Син кәсеп кенә итүче, кәсеп итәсең син, ләкин бирүче Аллаһ. Шуңа күрә менә иртә белән торып чыгып киткән вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм ничек нәрсә дияргә кушкан? Бисмиллаһи тәвәккәлту алаллаһ ва ла хаула ва ла куәтә илля биллаһ. Бу чыгып киткән вакытта гына түгел, җәмәгать. Ул, мәсәлән, компьютерда утырасың, нинди дә булса бер эш эшләргә телисең, әйеме? Бу син чыгып китү инде бу хәзер. Син хәзер әле син авыл эчендә йөрергә мөмкинсең, шәһәрдә, дөньяда син интернетка, Америкага барып кайтырга мөмкинсең, шулай бит? Әллә кая йөрергә мөмкинсең. Бу чыгып китү Бисмиллаһи Аллаһ исеме белән. Аллаһка тапшырдым, аны вәкил кылдым, вәкил. Аны ярдәмче, ярдәмче кылдым, анарга тәвәккәл кылдым дигән сүзнең мәгънәсе. Аннары ла хаула ва ла куввата илля биллаһ. Менә бер хәлдән, бер хәлдән икенче хәлгә күчерүче хаул. Юк Аллаһдан башка һәм көч көч бирүче дә Аллаһ. Менә син фәкыйрь, менә монда байлык. Менә шул фәкыйрьлектән бай, э, байлыкка күчү ул хаул дип, дип атала. Ягъни күчү. Күчерүче Аллаһдан башка, көч бирүче Аллаһдан башка беркем дә юк. Дип әйтәсең ди, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, Шушы вакытта ди анарга әйтелер ди. Ягъни фәрештәләр әйтәләр. Куфитә Вә һудитә вә вукыйтә. Син туры юлда. Беләсезме? Һидаят туры юлда. Аллаһка тапшырдың чөнки, үзеңә түгел, Аллаһка тапшырдың. Һәм сиңа сак куелды. Син сак астында, под охраной. Әйме? Нинди зур Аллаһның рәхмәте, нигъмәте бит. Аннары вә Вукыйта вә һудита сиңа сак вә куфита һәм сиңа шул җитте. Все. Шул вакытта шулай дип әйткәч, шайтан үзенең ярдәмчеләренә әйтә ди, сез туры юлда булган, сак астына алынган һәм шушы сүз аркасында анарга шул сүз җитешле булган кешегә ничек зыян итә аласыз? Юк, булмаячак дип әйтә һәм шайтан китә ди. Шайтаннар э, зыян итә алмый. Күрдегезме? Менә эшебезне башлаган вакытта гел Аллаһка тапшырып башларга кирәк, чыгып киткән вакытта да, эшебезне башлаган вакытта да. Бисмиллахи тәвәккәлту алаллаһ ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһ. Кеше үзенең байлыгы белән ди, шушы э, мәңге яшәрмен дип уйлады ди. Кәллә, нәрсә дигән сүз? Кәллә. Юк, булмаячак. Алай түгел ди. Бу куркыту җәмәгать сүзе. Кәллә дигән сүз куркыту сүзе. Аллаһ Тәгалә куркыта бу кешене. Ла юнбәзәннә фил хутама. Ул ди ыргытылачак Хутамә дигән тәмукка, җәһәннәмгә. Менә монда игътибар итегез, җәмәгать, ла юмбазанна дигән сүзгә. Аллаһ Тәгалә шушы вәгъдәнең, шушы сүзнең башында да, ахырында да вәгъдә бирә. Ягъни вәгъдә кисәкчәсе бар. Беренчесе лә, ахырдан нун. Икесе белән дә Аллаһ Тәгалә әйтә торган сүзен ныгыта, ныгытып әйтә. Һичшиксез ул ыргытылачак ди хутамәгә ди. Димәк, сүз йөртүче, гайбәтче һәм мал җыеп зәкәтен бирмәүче, тәкәбберләнүче кеше ул ыргытылачак хутамә дигән җәһәннәмгә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма адрака мәл хутама?" Нәрсә белгертте сиңа хутамәнең нәрсә икәнлеген? Сиңа хутамәнең нәрсә икәнлеген нәрсә белгертте? Ягъни нәрсә беләсең син аның турында ди. Әгәр дә инде ва ма адрака ма дигән сорау бирсә Аллаһ Тәгалә, ул сорауга җавапны үзе бирә Аллаһ Тәгалә. Менә алга таба нәрсә икәнлеген аңлата. Наруллахил муқада. Ул ди ягылып куелган, кыздырылган Аллаһының уты ди. Аллаһының уты. Нар ул ут. Наруллаһ Аллаһының уты. Муқада ул ягылып куелган. Аның ягулыгы җәмәгать кыямәт көнендә булачак, аның ягулыгы топливо. Ягулыгы кешеләр белән ташлар ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы җәһәннәмнән сакланыгыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә безне Аллаһ Тәгалә җәһәннәм белән куркыта, кисәтә, ләкин ул безне чакырмый анда. Дога кылырга өйрәткән, вакыйна азабыннар дип, безне ут газабыннан сакла дип дога кылырга да өйрәткән. Димәк, безне Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә чакырмый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлаһу ядгу иля дарис салам." Ул сезне сәламәтлек йортлары булган йортларга чакыра, җәннәткә чакыра. Бер кергәннән соң ишеге ябылгач, все, бүтән җәннәттән чыкмыйсың, нинди бәхет. Шунда чакыра, ләкин җәһәннәм белән кисәтә. Ләкин менә шушы эшләрне эшләүче кешеләргә җәһәннәмнән котылу юк икәнлеген кисәтә. Хутама, мукада. Хутама дигән сүзне бу җәһәннәмнең исеме хутама нәрсә ул җәмәгать? Хутама. Ул ватучы, җимерүче дигән сүз. Кешенең бөтен тәнен ватучы, җимерүче ут. Ә мукада ул ягылган, ягылган, кыздырылган. Менә бер хадис килә пәйгамбәребездән, саллаллаһу алейхи вәсәләм, Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне барлыгы 3000 ел кыздырган ди. 3000 ел. Беренче 1000 елдан соң ул кызыл хәлдә, тагын 1000 елдан соң нинди төскә кергән? Ак төскә кергән һәм тагын 1000 елдан соң кара төскә кергән. Ул нинди җәмәгать анда температура? Менә күз алдына китерергә шуңа, шуңа күрә әйтеп уздык бит, җәһәннәм кешесенең тиресенең калынлыгы, аның тешләренең зурлыгы, ягъни 42 э, терсәк аның тиресе, нәрсә өчен? Әгәр дә ул безне менә хәзер тасвирлаган җәһәннәмгә менә безнең тәнебез белән, менә шушындый безнең тәнебез белән кертсә, ул кеше аны анда бөтенләй юкка чыгар иде бөтенләй. Ул анда чыдый алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларның газапны гел татып торсыннар өчен зурайта тәннәрен. Громадный, гигантский була аларның тәннәре. Менә хутама дигән сүз ул вата, җимерә торган дигән сүз. Һәм инде мукада дигән сүз инде ягылып куелган, әзерләнгән, кыздырылган дигән сүз. Ләти татталигу галәл әфидә. Ул шушындый ут. Татталигу галәл әфидә. Ул күңелләргә, йөрәкләргә үтеп керә торган уттыр, ди Аллаһ Тәгалә. Йөрәкләргә, үзәкләргә үтеп керә торган ут. Әфидә дигән сүз инде йөрәкләр була. Татталигу дигән сүз, ягъни кешенең тәнен ут яндыра икән, ул тиресендә генә түгел, әй бит, тиресендә генә түгел. Аның шушы тиресе аша йөрәгенә үтеп керә. Менә без әйтәбез, үзәгемә үтте инде бу кеше дип, әйме? Явыз кешегә карата үзәгемә үтте инде ул кеше дип. Менә әгәр галимнәр әйтәләр, әгәр дә син дөньяда вакытта гайбәтең белән, сүз йөртү белән, мыскыллавың белән кешенең үзәгенә үткәнсең икән, Аллаһ Тәгалә синең үзәгеңә үтәрлек иттереп җәһәннәмдәге утны сиңа җибәрә. Шушы ут синең ничек син дөньяда кешеләрнең үзәгенә үткән, рәнҗеткән, Аллаһ Тәгаләнең уты кешенең күңеленә шушылай иттереп, йөрәгенә үтеп кереп, аны рәнҗетәчәк. Ягъни, ничек э, дип әйтәләр әле аны? Менә нинди гөнаһ эшләгән, менә шушы гөнаһыңа карата шушындый җәза. Кешенең димәк үзәгенә үткәнсең икән. Үзәгеңә үтәрлек ут. Ә менә мин кем, мин нинди бай кеше дип әйтеп тәкәбберләнгән кешенең аның тәкәбберлеге кайда? Тагы шушында. Мән кана фи калбихи мискала зарратин минал кибри ла ядхулул җәннә. Горчица орлыгы хәтле тәкәбберлеге булса кешенең ди, ул кеше җәннәткә кермәс ди. Калебендә горчица орлыгы хәтле булса да ди. Тәкәбберлек булса ди. Калебендә, димәк, шушы тәкәбберлек утырган калебенә шушы хутамы үтеп кереп, хутама дигән исеме белән, ягъни вата кешенең үзәгенә үтәчәк. Монда тиресендә генә түгел, эчке органнары гына түгел, ә бәлки үзәгенә үтәчәк. Бер нәрсә дә, димәк, моннан э, безнең дөньяда кешеләргә эшләгән зыян китергән зыяннарыбыз берсе дә эзсез югалмый, берсе дә. Менә аннан соң тиреләр үстерәбез диде бит инде, әйме? Менә э, бу фән ягыннан да шушылай ук ачыш. Кешенең нерв җепләре э, шы э, тиресе янып беткәннән соң ул авыртуны тоймый инде. Дөньяда вакытта мәсәлән, тиресен тире янып беткәч. Менә шул тире тиредә урнашкан нерв җепләре авыртуны тоя торган. Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди аларның тиреләре янып беткәч ди, теге 42 терсәк теге тиреләре янып беткәч, без аны бүтән тире белән алмаштырабыз ди, нәрсә өчен ди? Лиязукул газап, газапны яңадан татысыннар өчен ди. Белдегезме? Әле бу хәзергесе вакытта гына ачылган э, фәнни ачыш, э, кешенең тиресе янганнан соң инде ул аннары э, авыртуны тоймый. Ә инде булса үзәккә үтә торганы, ансы инде йөрәктәге булган усаллыкларны, бөтен явызлыкларны, тәкәбберлекләрнең бөтенесен инде шунда кереп яндыра бу җәһәннәм. Моның исеме хутама. Иннәһә алейһим муъсадә. Дөреслектә ул аларның ди, аларның өстендә ди бастырылып, бикләнеп куелган җәһәннәм ди. Җәһәннәмне Аллаһ Тәгалә бастырып, бикләп куя, алар аннан чыга алмыйлар. Бик каты чыгарга теләүләре турында Аллаһ Тәгалә сөйли. Коръәндә куллама араду ай яхруҗу минха угиду фиха. Алар күпме генә чыгарга тырышсалар, чыгарга тырышырлар бик каты. Киредән җәһәннәм эченә кайтарылырлар ди. Муъсада ул бикләнгән. Аллаһ Тәгалә бикләп куйган. Фи амадин мумаддада. Иң ахыргы аят. Озын сузылган баганалар белән ди. Озын сузылган баганалар белән ишекләре, җәһәннәмнең ишекләре терәтеп куелган. Һәм тәфсир галимнәре әйтәләр, бу кешеләрне Аллаһы Тәгалә шушы баганаларга әле чылбырлар белән, җәһәннәмдәге чылбырлар белән бәйләп куйган була, чылбырлап. Һәм менә шушы баганалар, менә шушы баганаларга күз алдына китерегез, тагын алар бәйләнгән. Һәм шушы баганалар тагын терәтеп куйган ишекне. О, җәһәннәм бит инде катлы-катлы. Менә шушы ишекләрен Аллаһ Тәгалә озын булган ут баганалары, ут, тимер, без аңлата алмыйбыз аны. Терәп куелган шушы ишекләр ди һәм шушы Баганалар, җәмәгать, берсенә берсе якын килеп, тәфсир галимнәре әйтәләр, менә шушы тыгызлыкта, шушындый җәзада бәйләнгән һәм аларның шушы баганалары белән терәтеп куелган җәһәннәмдәге ишекләр. Менә бу сүрә шушының белән шушылай иттереп тәмам булды. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызны да җәһәннәм газапларыннан имин кылса иде. Кыямәт көннәрендә Сират күпереннән исән имин яшен тизлегендә узып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәфәгате белән Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Фирдәүс җәннәтләрендә булуны Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп кылса иде.